Біз вәгъдәләр бирешмәдек, бер-беребезгә сөям диеп тә әйтешмәдек. Болай да барысы да ачык иде кебек. Мин ул вакытта үземне бәхетле итеп хис итеп йөри идем. Без бит көн саен диярлек очраша идек, көн саен диярлек Казанка буйларын бер әйләнеп кайта идек. Аннары Мансур нигәдер миннән читләшә башлады. Казанка буена чакырсам, әллә нинди сәбәпләр табып анда бармаска тырышты. Бер көнне бутала-бутала гафу үтенә башлады. Мин исә, күрәсең, бүтәнне тапкандыр дип уйладым. Ләкин күпме генә күзәтсәм дә, Мансурны чит ятлар белән күрмәдем. Шуннан соң тәвәккәлләп: Мансур, сиңа ни булды соң? Нигә болай үзгәрдең дип сорадым. Ләкин Мансур шушы туры сорауга да ачык кына җавап бирә алмады. Миңа исә аның иреннәре мин сине яратмыйм дип пышылдыйлар кебек тоелды.